Dostlar, туганнар һәм почти туганнар, сәлам сезгә Кырымнан һәм Кырымның иң матур җиреннән әлеге корылманы сез күрә аласыз күп кенә открыткаларда, видеоларда. Әйтчедә мин сездән сораган идем, нәрсәне күрсәтим Кырымда, Телеграмда да, ВКонтактеда да сезнең күпчелегегез җавап бирде. Ленар, күрсәт әле безгә карлыгач оясын, Ласточкино гнездоны. Һәм менә мин аның янында, Ласточкино гнездо минем янда. Әйдәгез бу экскурсияны башлыйк әле. Ласточкино гнездо карлыгач оясына таба маршрут башланды, ләкин дуслар, бик җиңел генә барып җитәм диме. Кырымның күпчелек матур урыннарына хас булганча, шактый гына араны үтәргә кирәк. Төрле маршрутлар, кайдадыр анда баскычлап, кайдадыр бик текә төшә торган урыннар, кайдадыр. Менә монда мәсәлән хәзер агачлы җирләргә хәзер керәбез. Монда әйберләр саталар. Төрле кемнең фантазиясы нәрсәгә җитә, шуны сата. Чәчидә саталар, монда менә әйберләр дә бар. Җәнлекләр белән дә фотога төшәләр. Ансы нәрсәгә кирәктер. Әгәр дә шундый экономиканың бер кагыйдасы бар, спрос рождает предложение. Әгәр дә кешегә кирәк икән, димәк, кешегә кирәк әйберне тәкъдим итүчеләр дә табылачак. Матур гына Можжевеловый роща аша үтәбез. Менә карагыз, нәрсәләр монда саталар. Монда лавровый лист саталар, без бит аңладык, моның татарчасы дәфне. Розовая соль да бар монда, бар розмарин. Нәрсә генә сатмыйлар. Хәзер бу якка мин сезгә камераны бурам, күрсәтермен. Куйма белән әйләндереп алынган. Монда мин шулай ишетәм төзелеш техникасының гөрелтүсен. Монда инде күренде краннар, нәрсәдер төзиләр. Үстән карадым да, мин әйтәм, бу яңа бина калкып чыккач, ул Ласточкино гнездоны каплап китәчәк, һәм өстән күренмәячәк. Монда юл билгеләре дә бар, пешеходный маршрут 8 минут дигән. Карагыз, монда нәрсә булачак. Менә мондый бик шәп Рахиль дигән санаторий комплексының реконструкциясы башлаганнар 24 елда, 27 елда тәмамлаячаклар. Рәсемдә әлбәттә бу булачак шифаханә санаторий бик матур күренә. Бәясе ничек булыр микән? Гали кешегә ял итү мөмкинлеге булыр микән анда, юкмы? Хәзер карагыз әле менә үзегез. Төзелеш ни дәрәҗәдә бара. Техника эшли. Монда шундырак куймалар, сулда да куймалар. Бик каты төзелеш эшләре бара. Халыкка менә шундый бер сукмак. Чираттагы билге язылган 4 минут барасы. Монда хәтта минутлап күрсәтелгән. Моңа чаклы 5 минут иде, хәзер менә 4 минут күрсәтелгән. Алга таба я 3 я 2 минут булыр мөгаен. Бер караганда навигатор шикелле бу. Сез ишетәсезме, цикадалар ничек әрсезләнеп сайрый, кычкыра дип әйтәсем, ләкин бөҗәкләр кычкырмый бит инде, сайрый. Матурак итеп әйтик. Монда нидер, Волга машинасы тора һаманда. Флаглар. Ләкин инде бина икәнлеге бик үк аңлашылмый. Дуслар, без инде менә менеп тә җиттек. Хәзер әйдәгез, карыйбыз. Без менә бу юл белән килә идек. Без менә бу юл белән килгән идек, шуңа күрә теге юл миңа бераз сәеррәк тоелды. Менә шушы юл белән без менә идек. Ләкин ни өчендер бүген безне башка юл алып килде. Әнә тегендә, күрәсең, тегендә ремонт эшләре бара. Күрәсең, монда нинди төзелеш техникасы. Бик каты. Һәм күрәсезме,
Біздің бит Ласточкино гнездо bu жақта. Bu жақта бек зор қалқып шығашақ йортлар. Біз проектларын қарадық. Һәм теге яқтан мында қарағанда Ласточкино гнездоға бүтін көрініш манзара яу болашақ, қопланашақ. Қашан барлыққа келгенсің Қарлығаш ұясы 19-ші ғасыр ақырында бір табип өзінің хатынына бөлек еткен болған йорт. Ләкин ул шушындай рәвештә булмаган, ул булган гадирәк агачтан. Ләкин шушы табип үлгәннән соң хатыны әлеге йортны саткан икән Мәскәүнең бер бай кешесенә. Мәскәүнең бай кешесе исә әлеге йортны үзгәрткән һәм ахыр чиктә менә біз белгән менә шушындай готический замок, готика сарайы рәвешендәге құрылма барлыққа келген. Минем инде сезгә сөйләгәнем бар 1927 елда булган җир тетрәү турында, чөнки нәкъ менә шул вакытта без сезнең белән булган идек бит инде Дива кыясында. Дива кыясы ул Кырым тауларының бір өлеше булган, ләкин 27 елгы җир тетрәү нәтиҗәсендә ул айрылган, Дива кыя булып һәм бүгенге көндә дә диңгезгә таба үрмәли. Менә 27 елгы җир тетрәү нәтиҗәсендә әлеге йортның бер өлеше айрылган һәм күпмедер өлеше диңгезгә килеп төшкән. Ләкин анда булган кешеләр, Аллага шөкер, бәла-казага тармаган, чөнки җир тетрәүгә берничә минут кала, алар әлеге құрылмадан чыккан булган. Қарлығаш оясы тирәсендә шушындай матур агачлар үсә. Бу сезгә шулай яхшы таныш булган можжевельник агачы. Аның агачның үзеннән ясыйлар төрле агач эшләнмәләре, кайнар табалар, сауытлар, астына куя торган подставкалар ясыйлар дип сөйләгәнем һәм ул кайнар әйберне куйгач, можжевельниктан ясалган подставкага бөтен бүлмәгә хуш исләр тарала. Монда территорияга керү тура 200 сум. Хәлләр менә шулайрак, әллә нинди аңлашылмаган сыннар да бар. Карагыз, кот в сапогах, момент превращения одежды в мышку. Сез аңлыйсызмы бу сынның мәгънәсен, юкмы? Бик сәер. Безне кызыксындыра менә бу құрылма. Бик сорадыгыз күрсәтергә дип, менә мен сезгә күрсәтәм. Бу Кырымның төп визит карточкасы. Ерактан ул бик матур күренә, ләкин якыннан килеп карасаң, ул шул кадәр кичкенә генә бер авыл йортын хәтерләтә. Һәм аның мәйданы әллә ни зур түгел. Ласточкино гнездо салынган 1912 елда. Бу инде шул агач йорт сатып алынганнан соң. Мин әле 100 сум түләп, менә шушындай карточка бирделәр. Ичендәге экспозицияны карарга була дип. Здравствуйте. Да? Қарлығаш ұясының ішіне кірдік. Мұнда бик сәйер генә күргәзмә бара. Менә үзегез карагыз әле, ниндирәк монда картиналар. Ягъни Кырымга да кагылышлы түгел. Күргәзмәнең исеме иде. Хәзер әйдәгез бергәләп табыйк әле без моны. Ожившие мифы западноевропейского искусства 17, 18, 19 веков. Гомумән дә Европаға бәйле күргәзмә. Иң мөһиме безне бит инде кызыксындыра моның эчендә нәрсә дип. Заманында Совет шурында монда булган кафелар, ресторан булган. Хәзер менә шушындый күргәзмәләр оештырыла. Монда бер тәрәзә бар. Карыйк әле бу тәрәзәдә нәрсә күренә. Тагын бер тәрәзәсеннән менә нәрсә күренә. Менә кул булгылар безгә матур итеп. Менә бу тәрәзәсеннән карагыз нәрсә күренә. Шулай ук диңгез, кешеләр 10 негритят карагыз. Күргәзмә шулай ук.
Білесізме не үшін мында мына бұл 10 негритяциялар көрсетілген, чөнки мен сізден сұрағанда мен Қырымның қайсы жерлерін көрсеткіңіз келеді дегенде кімдір жазды, мында 10 негритят фильмі түсірілген еді деп. Міне мында мына шуның картиналары тұр. Мында түсірілген көресізме? Міне бұл қия. Тігінде орнашқан қойды. Көресізме? О, не? Bu terezeden көріне, шолай кішілер там парусник. Міне достар, шушындай кішкене экспозиция мұнда. 100 теңгеге төледік. 100 теңгеге, сына шонда 100 теңгелік кішкене экспозиция. Болды, бүтін нәрсені қорадық, сізге көрсеттім. Білмеген болсаңыз, қазір сіз де білесіз мұнда нәрселер барлығын. Елегіз қазір орамға шығабыз да, һәм қорғалғыш ұясын башқа яқларынан қарайық әлі. Қорғалғыш ұясын әйленіп шығарға бола. Міне менің қарсы жақта су, деңгіз. Әлі міне мұндай матур балкон. Балконның міне мұндай безеклері бар, бағаналары. Bütün kışımında fotoğa düşer. Anlaşıla. Çünkü bunda bek matur lokatsiya. Tam bütün kışını tege kıyaga qaraydı. Оң жағында міне шушындай басқычлар бар. Аларға мініп қазір көресің, смотровая площадкаға мінеміз. Мұнда бек қаты фотоға түшелер. Кімдір басқа түше, кімдір үске міне. Әне замок сарай қаршы жақта. Қаршы жақта бик тіке тау. Бұл тауның астында қарағыз әлі. Сапта кішілер yüzі. Қызығай ма? Қаян неше келіп шыққандар деген бұл жаққа. Міне мұнан тағын бір түрлі етіп ашыла бұл қарлығаш ұясы. Әне біз аста болдық сіздің білен. Ішінде де болдық қазір бұл локацияда. Мұнда қарай тұрған әйбір де бар. Ну что, как твои впечатления? Восхитительно. Дерево желаний нас ждет. Какое дерево желаний? Самое главное, не отметить. Қарағыз әлі. Дерево желаний бар бет. Қияларны тұшмышқа шатырған ағаш. Хәтерлейсіз ме, біз сіздің білен Мәскеуде озған Қытайша яңа елны белгіләгәндә мен бір ойында қатнашқан едім бит. Һәм миңа әйткәннәр иде, шул ойында жеңсәң, синең хыялларың тормышка аша. Біз ул вакытта сезнең белән бергәлек теләгән идек әйтшегә 100 000 язылучы. Хәзер әйдәгез, каба шушы теләкне ныгытыйк әле, тормышка ашсын әле. Һәм менә тормышка ашыра торган. Siz ышанасызмы мондай хурафатларга, юкмы? Ну, агачы миңа ошый, матурлыкка.
Моторлыкка мотор әлбәттә. Ну в чем суть, Алексей, расскажи. Красный сундук, опустишь ты монеты, деген расположишь к себе планеты. И через год, и здоров, и весел ты будешь вновь на этом месте. Теләсәң инде лентаны ярамый, аста ленточкалар сатыла, шуны сатып алып кына синең хыялың тормышка аша. Монда тагын бер мөгъҗизалы әйбер бар. Йөрәк формасында ясалган. Үзе дә йөрәк формасында ясалган һәм моңа төрле йозаклар эленгән. Шулай ук йөрәк формасында. Ну мондай традиция инде һәр шәһәрдә бар. Гадәттә үзәк паркларда була мондай әйберләр. Моның йозаклары бик күп. Йозак фонында әлеге дә баягы карлыгач оясы күренеп тора. Әнә анда акчарлак кычкыра. Мондай мотор агач янында басып торып кына, ләкин берни инде баулар ниләр бәйләп тормыйча, дуслар. Үземнең хыялымны әйтәм дә алга таба атлыйм. Әйдәгез. Карагыз әле, монда билге бар, проход запрещен, әйме? Опасно для жизни. Ләкин халык барыбер менә. Дигәндә сарай, карлыгач оясы. Менә шулай. Алексей дә менеп китте әнә. Бернигә карамыйча. Нишлибез сезнең белән? Законны бозабызмы, юкмы? Үтәбезме анда? Минемчә анда карарлык нәрсә бар микән? Сез нишләр идегез минем орында? Бозар идегез? Әйдәгез, мондагы кешеләр закон бозган арада, язмыш белән уйнаган арада, алга карагыз әле, менә мин хәзер нәрсә күрәм. Теге төзелеш эшләре. Краннар каян ничек китергәннәр дигән, чөнки бу краннарны өстә күрәсезме, йортлар бар. Сез аңлап алгансыздыр минем нәрсә әйтергә теләгәнемне моңарчы. Әнә тигеннән бу сыерчык оясына караган вакытта менә монда калкып чыгарга тиеш күк терәүләр, небоскреблар һәм алар билгеле тигеннән караган очракта алар каплап торачак бу ласточкино гнездоны. Яхшы әйбер түгел дип уйлыйм инде. Дөресен әйткәндә, мин мондай күп кеше йөри торган урыннарны бик яратмыйм, ләкин турист булып кайга чыксаң да, барыбер телисеңме, теләмисеңме кеше булачак. Беләсеңме, кайчан йөрсәң яхшырактыр? Ул да булса кыш көне. Чөнки кыш көне туристлар бик әз була. Моның ише урыннарда кеше әз була, рәхәтләнеп йөр. Менә икенче ел бәлки туристик урыннарга туристлар әзрәк йөргән вакытта чыгасы булыр дуслар. Безнең Россиядә шулай инде. Сез аңлап алгансыздыр, Кырымда хәлләр шулайрак. Мәсәлән, монда язылган икән, проход запрещен, опасно для жизни дип. Менә бернинди сакчылар юк. Күреп торасызмы, бик иске генә киртәләп куелган иске әйбер белән, койма белән. Монда шулай ук әнә нинди искереп беткән, күгәреп беткән әйберләр. Әнә тегендә бандит тора, ташлар. Менә монда нинди арматура чыгып тора. Арматура берәрсе шунда имгәнеп китсә, ой, бер дә куркынычсызлык чаралары ягыннан әнә берәү абынды. Хәзер нәрсә булыр? Бер бала абынды. Бик матур табигать. Кырымга ул яктан әлбәттә бәхет елмайган. Менә безгә мәсәлән Татарстанга бер бәхет ул да булса нефтнең булуы. Татарстан бюджетының 3тән 1-ен нәкъ менә нефть тәэмин итә. Без ул нефттән файда күрә беләбез. Татнефть компаниясе бар. Шушы Татнефть компаниясының акчасына бик күп социаль объектлар төзелә. Ә менә Кырымда шундый зур байлыгы була торып, менә шушындай искереп беткән ташландыгы әйберләр бик күп. Ягъни аларга Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән байлыкка алар менә шундый наплевательский итеп карый микән, бармак аша карыймы? Менә әгәр дә монда каты кул кирәк. Күрәсең, тәртип урнашсын өчен җәмәгать әле шактый вакыт кирәк моңа. Игътибар итегез әле, менә мондагы ташлар шул кадәр шума. Зивадагы шикелле әнә шуалар ничек. Чөнки кеше бик күп. Бөтен кеше менә аяк киемнәр белән ашкый. Ашкый күрәсең ничек ялтырап беткән ташлар. Шпион нәрсәдер карый. Монда төзелеш эшләре бара. Чего ты там шпионишь? Бик каты территория закрытая, военный.
Менә бу балайда ленталар алырга кирәк дип әйткән идем бит агачка. Сколько стоит ленточка? 100 рублей. Окей. Теге ленточканы 100 тәңкә тора, дуслар. Әгәр дә хыялыгыз тормышка ашсын дисәгез, бик арзан тора икән. Име хыялыңны тормышка ашырып бары тик 100 тәңкә. Дуслар, туганнар һәм почти туганнар, шулай итеп, Карлыгач оясы буенча экскурсия тәмам. Сезнең лайкларыгызны көтәм, әлбәттә, перепостлар ясагыз, дусларыгызга, туганнарыгызга җибәрегез. Татарча контент күбрәк булсын, дуслар. Бу әйше өчен дә һәм шулай ук татар блогосферасы үсеше өчен дә бик мөһим. Исәнлектә, саулыкта күрешербез.